Салават көпірі балалар журналы өзінің 30 еллык юбилейін бәйрәм итә. Мауктыргыч, кызыклы, матур рәсемле журнал балаларның гына түгел, укытучы тәрбиячеләрнең, әти-әниләрнең дә якын дусты. Салават көпіренең туган көнендә мәртәбәле кунаклар, язучы редакторлар, балалар һәм әниләр, шулай ук әни блогер проекты кунаклары, җырчылар катнашты. Балачак иленә сәяхәт иттергән юбилей программасы бик бай булды. Берсеннән-берсе кызыклы уеннар, остаханәләр, төрле тәҗрибәләр үткәрелде. Бәйрәмдә Салават көпере басмасының символы булган Минем Шүркә бәйгесе җиңүчеләренә дә кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Салават көпере журналының шундый матур бәйрәме, юбилей белән үтәсе килә. Без инде белеп килдек, яратып килдек, чөнки безнең илдә әлеге Салават көпере журналы бар. Шуңа күрә тагы да шушы Салават көпере журналына аны җитештерүчеләргә, аны шушы балалар өчен махсус язган барча шагыйрьләрне дә, катнашкан балаларга да анда бит төрле хикәяләр дә язалар, шигырьләр дә язалар, төрле уеннар да бар. Инде безнең Камиляның ашкан саен берәр iPhone чыкмас микән миңа да дип хыяллана инде. Уңышлар телибез. Һәр вакыт тагын да журнал калынайсыны, тагын да күбрәк кызыклы битләре булсын балалар өчен, чөнки балалар бик яратып укый. Рәхмәт. Журнал үзгәрде, çünkü zaman özgərdi, çünkü әти-әниләрнең балаларның, сабыйларның тәләпләре үзгәрде. Шуңа күрә zaman үзгәрү вә бәйләре үсте. Хәтта zaman белән бергә атлап бара дип әйтмим. Бу zamandan беренче адым алгарак карап бара.